Эфирда отны информацион программасы белән Саба дулкыннары телевидениесі. Хәерле кич, исәнмесез. Безнең бүгенге чыгарылышта. Сәламәтлек зур байлык, сәламәт булу үзе бер бәхет. Бүген физик мөмкинлеге шикле кешеләр көне. 1 ноябрьдән ел хатын-кызы, ел ир-аты хатын-кыз карашы конкурсына әзерлек башланды. QR-код ачык ишектән кергә юллама. Районда QR-кодлы визиткалар, брелоклар ясау бизнесы чәчәк ата. Календарның кайсы гына көнен алсаң да берәр бәйрәм яки вакыйга булмыйча калмый. Бу атнада ак кәҗә һәм йорт хайваннары көне билгеләп үтелде. Бүген билгесез солдат көне. Россия тарихында чагыштырмача яңа истәлекле дата. Ул һәр елны 3 декабрьдә билгеләп үтелә. Иртәнге якта районыбыз җитәкчелеге үзәк урамга билгесез солдат һәйкәле янына чәчәкләр салырга җыелды. Бу истәлекле көннең мәгънәсе сугыш хәрәкәтләрендә һәлак булган, исемнәре билгесез калган Совет һәм Россия сугышчыларының үлемсез батырлыкларын хәтерләүне мәңгеләштерү. Чәчәкләр куярга инде безнең район җитәкчеләре килде, оешма җитәкчеләре килде. Һәм инде безнең районда бер нәрсә дә беркем дә онытылмый, барысы да истә. Бүгенге чарада утлы еллар вакыйгалары хәтердә яңартылып, тыныч көннәрне якынайткан солдатлар рухы искә алынды. Илебез бүтән сугыш афәтләрен күрмәсен. Улларыбыз тыныч тормышларда солдат хезмәтләрен үтәп кайтсын иде. 3 декабрь физик мөмкинлекләре чикле кешеләр көне дә. Саулыкның кыйммәтен, аның ни кадерле икәнен алардан да яхшы белүче кеше юктыр. Җәмгыятьтә тумыштан гарип, бәхетсезлек очрагы сәбәпле саулыгын югалткан, я булмаса билгесез сәбәпләр аркасында барлыкка килгән һәм дәвалауга бирешми торган авырулар да бар. Килдебәк авылында яшәүче Диләрә Осипованың да ширин медицина җиңә алмый. Ә ул үзе кулларымны булса да саклап калырга иде дип чаң суга. Кайчандыр сәхнәләрдә балкыган ханым бүген күз алдында шәм сыман эреп юкка чыгып бара. Авыру билгеләре беренче тапкыр 21 яшендә барлыкка килгән. Хәзер аңа 41 яшь. Мондый хәлгә калырмын дип күз алдына да китерә алмадым ди. Минем авыртуым 21 яшемдә башланды. Башта аякларым орды. Кеше ничә аксаклап йөрисең дип әйтте инде. Үзем башта сизмәдем дә. Шулай итеп, аяктан кулларга, гәүдәгә менде инде. Башта мен столовойда эшләдем, бик яраттым үз эшемне. 2002 елда клубта художественный руководитель булып эшләдем. Больницага бардым. 2005 елда күренә башладым. Анда миңа куйдылар шаркомарий тутты диагнозы, неврониомиотрофия шаркомарий. Шул диагноз белән йөрдем, аны лечить булмый диделәр. Шуннан кияүгә чыктым бит инде минем 2003 малайыбыз туды. 2006-да икенче малайыбыз туды. Шуннан соң аякларым тагы да начарланды. Әле эшкә чыктым. Ярты ставкада гына эшләп йөрдем инде клубта. 2009-да инде эштән туктадым. Чөнки часто йгыла башладым, йөри алмый башладым. Мускулларның зәгыйфләнү сәбәбе билгесез, һәм табиблар бу чир дәваланмый дигән хөкем чыгарган. Аякларда башланган авыру эчке әгъзаларга, әкренләп кулларга да менә башлый. Чирне туктату чарасы, аны тулысынча дәвалау өчен дарулар да юк. Мондый ук хәлдә калырмын дип уйламадым да инде. Аннары барыбер лечение булыр, рәтләнермен дип. Алга таба яшәргә кирәк бит, балалар бар, үземдә көч таптым. Тырыштым инде уйламаска. Мин үзем бик шат күңелле, кешеләр белән аралашырга яратам. Кунакларга йөрергә, концертларны бирергә дигәндәй. Утырсам да тик тормыйм инде. Инде гыйнвар аеннан Осиповлар гаиләсе тәрәзә төбендә үскән кыяр, помидорлар белән сыйлана. Җәйге чорда бакчада нинди генә яшелчә, җиләк-җимеш үсми. Бу барысы да Диләрә ханымның авыруга тешен кысып башкарган хезмәт нәтиҗәсе. Тормыш иптәше Игорь аның ныклы терәге, тумышы белән малмыж якларыннан. 2002 елда, яңа елдан соң инде булды инде. 7 январь булды. Башкарында белән инде килдек, монда эшкә килгәнлек. Эшкә килдек тә безне турга керттеләр инде ул конторга, монда колхозда. Шул вакытта мин хатын инде ул настел столовда эшли иде шул вакытта. Икенче көн юк инде ул, всё бетте, квадр китте, күрми. Ул акасы укырга киткән. Укырга киткәндә 2 айдан соң яңадан килде ул шул столовга.
Шундан полностью уже манары сөйләшеп, танышып, полный киттек инде. Ну, башта куркытайлы, конечно. Үзем бу якныкы булмагач. Җегетләр дә нәрсә әйтә, яратмаслар дип инде. Шулай. Башта кашып кына йөрдек. Аннары нормально вроде, израк урамга да чыга башладык. Аннары китте ул столовыйдан. Столовыйдан китте дә бик авыр була дип уйлаган идем мин. Столовыйдан киткәч, минем якта түгел бит инде. Клубка кирде ул эшкә, клубка эшкә кирде. Чыга башладым, кая барасың дип, клубка да чыга башладым. Үзен башкалардан ким итеп хис итмәсен өчен, ире хатыны өчен барысын да эшли. Теләгән һәр җиргә барырга тырышалар. Җәй көннәрендә Кама елгасында ял итүдә гаиләнең яраткан традициясе. Инде уллары да зурлар. Иң өлкәне Илдар Казан Федераль университетының математика бүлегендә белем ала. Кечкенәсе Илнар быел 9нчы сыйныфта. Аны тамамлагач укуын Казанда дәвам итәргә уйлый. Әниләрен коляскада күрү алар өчен дә иң авыры. Хәлен җиңеләйтү өчен барысында эшләргә әзер. Диләрә ханым һәр берсенә туры юл күрсәтүче, гаиләдәге һәр эшне оештырып алып баручы да. Строгий начальник инде. Әйбәт үзе. Ну, әйтсә инде. Фотора китеп тә куя койса вакыт. Шулай әйбәт. Хозяйственный, ашарга пешерә үзе инде, тырыша. Коляскада булса да инде. Диләрә апаның иң зур бәхетенең тагын берсе әнисе Мәшүдә апа. Ул исән сау, һәм алар бер түбә астында яши. Һәр эшне алар бергә башкара. Өйгә Диләрә белән икебез бергә ашарларга да бергә әзерлибез. Булган эшләрне бергә эшлибез, бер-беребезгә булышабыз. Мин ашарга пешергәндә ашның үзем куям. Ниләрен сүзеп куйганнан соң бәрәңгесен әрчеп бирәм, суганнарын әрчим, калганын үзе булдыра. Бүтән ризыкларын да шулай үзе булдыра калган. Әзерләп биргәннән соң. Кула урткач әйберләрне ала алмый. Холодильниктан да әйберләрне алып бирмичә булмый. Итләрен дә туры юып биргәч аларын эшли, Аллаһка шөкер. Инде моннан да бетә күрмәсен инде. 6 кыз туганның берсе Ризалә апада да нәкъ шундый авыру. Табиблар ширенең нәселдән килү вариантында карый. Алар күренмәгән табиб, күрәзәче, дәвалаучылар инде калмаган. Якыннары ширене тулысынча дәвалап булмаса да туктатып торырга, кулларны булса да саклап калырга иде дип изгәләнә. Кызганыч, бу ширене безнең илдә дәвалау өчен мөмкинлекләр юк. Табиблар тулысынча тикшерүне үтәр өчен Германия яки Израильгә барырга киңәш итә. Гаилә өчен бу күтәрә алмаслык зур суммалар. Барыбыз бергә сеңнебез Динәнең терелүен телибез. Яхшы врачлар табып, аның диагнозын билгеләрләр дип шанып калабыз инде, терелсен иде. Аларның икесендә дә бер үк диагноз. Аларның бик терелүен телибез инде без. Ну, без үзебез берничек тә булыша алмыйбыз инде аларга. Бездә генә тормый. Аларның диагнозларын инде дөрес микән дип бик тикшертеп, яңа диагнозларын тикшертеп, яңа төрле лишниялар бирмәсләр микән дип телиләр инде алар. Үзләрендә бик төрләсләре, йөрисләре килә. Осиповлар чит илдә тикшерүне үтәр өчен беренче тапкыр счет ачарга булды. Битараф булмаган кешеләр экраннарда күрсәтелүче реквизитлар буенча акчалата ярдәм күрсәтә ала. Тамчыдан күл җыела. Бу мөмкинлектән файдалану Диләрә апаның соңгы ышанышы. 1 декабрь көнне илебездә инвалидлар 10 көнлеге башланып китте. Бу көннәрдә сәламәтлек мөмкинлекләре шикле булган кешеләр өчен төрле чаралар үткәрелә. 10 көнлек башланып киткән көнне үк Сабаның сәләтле балалар мәктәбендә шашки ярышлары булып узды. Ел сайын үткәрелүче бу бәйгене балалар көтеп ала. Бер-берсе белән аралаша, шашка уйнау буенча осталыкларын арттыра. Быелгы ярышка районыбыз мәктәпләрендә белем алучы 40-тан артык бала килде. Ел сайын бу ярышта катнашучылар да бар. Беренче мәртәбә катнашучыларга исә иң элек дулкынлану хисләрендә җиңәргә кирәк булды. Мине шашки уйнарга Равия апа өйрәтте. Мин шашки уйнарга бик яратам, иптәшләр белән дә уйныйм.
Yarışlarning shu tantanasida Sabah rayoni boshqarma komiteti yetakchisi o'rinbosari Marat Karimov, rayon veteranlar совeti raisi Fanil Ilyasov ham boshqalar qatnashdi. Rayon invalidlar uyushmasi yetakchisi Amin Minnag'ulov aytgancha, mumkinliklari chekli rayondoshlarimiz uchun sanitariya qoidalarini saqlab, bu kunlarda ko'p turli choralar o'tkaziladi. Salatli bolalar maktabidagi yarışlar ish yosh kategoriyasida o'tkazildi. Sabah gimnaziyasi o'qituvchisi Raviya Karimova ko'p yillardan beri shashka darslari olib boradi. Shashka o'yini bolalarning logik fikrlash salatini bekniq o'stiradi deb sanay, ham ul azirlagan 10 bola yarışda qatnashdi. Sabah gimnaziyasida 1-4 klasslarga shaxmat darslari olib boram. Mümkinlikleri chekli bo'lgan bolalar bilan biz darsdan so'ng üsteme shug'ullanamiz shashka o'yini bo'yicha da. Ular bu o'yinni bek tilab, bek yaratib o'ynaylar. Ham har yilni mana shu 1 dekabrda bo'la turgan yarışga bek tilab, o'rganib, azirlanib keladilar. O'yinlarga tajribali ustozlar hukmdorlik etdi. Ham ular bolalarning yoshdan o'q shug'uli ham qiziqsinuvlari bularga o'z ishlarini beklanmasga tegish degan fikrda turalar. Bizning kuzatuvlar bo'yicha hali bizning sostav butan yillar bilan qaraganda kemimadi. Mana bugun 42 bola keldi. Ular 1-11 klasslar sostavındagi bolalar, qizlar ham yigitlar. Bundan tış hali biz şu o'yinda eng yaxshi natija ko'rsatgan bolalarni chaqiramiz. 6 dekabrda bo'la turgan ulug'larning yarışına da ul invalidlar orasında respublika chempionatına soylab olу yarışları bo'lacak. Menim kuzatuvlar bo'yicha bolalar soni kemimadi. Yarışlar bek ko'p, invalidlar bo'yicha Olar mana shu 10 kunlikdagina da biz butan masalan 8 kunni biz yig'ilamiz. Boşa degan o'yin bo'yicha zo'rg'ina sostav bilan bular endi eng og'ir invalidlar, koлясочниклар deb yurtamiz endi biz ularni. Ular kolyaskadagina harakat etadilar. Mana shu bolalar respublika ochiq yarışında masalan bolalar ham ular qatnashirga azirlanadilar. Endi onday yarışlar gil bo'lib tura. Ularga bek qiziq, yoqti dunyoga chiqu. Ular nindidir zo'r umidlar bilan boralar, qo'ytalar, dunyo ko'ralar, iptashlar tobalar o'zlarini. Onda nindigina invalidlar yo'q, lekin onda ular o'zlarini nindidir turmushga kuch ustab qo'ytalar. Shashka yarışlarından birgina bolada bo'laksiz qaytib ketmadi. Uyushtiruvchilar uchun eng muhimi bolalarning ixlosdan suyunuvlari ham jinguvga umtilishlari bo'ldi. Kredit, ипотека безнең тормышның айрылгысыз бер өлешенә әйләнде. Моңа бәйле рәвештә без банк хезмәткәрләре белән даими очрашып торабыз. Хезмәт хакында без банклар аша алабыз. Сәүдә нокталарында да банк картасы аша түлибез. Кыскасы, бу тармактан башка хәзер бер көндә яши алмыйбыз. Кичә 2 декабрь көнне банк хезмәткәрләре һөнәри бәйрәмен билгеләп үтте. Чираттагы сюжетта biz Акбарс банк эшчәнлеге турында сөйләрбез. Акбарс банкның Саба өстәмә офисында 16 хезмәткәр эшли. Коллектив оешкан көннән алып, аның белән Татарстан Республикасының атказанган икътисадчысы Исхак Галиев җитәкчелек итә. Безнең Акбарс банкы республикада 1993 елда 29 ноябрьдә оешты. Менә 29 ноябрь әле берничә көнлек кенә безнең банкның туган көне булып китте. Безнең районда, Саба районында инде Акбарс банкы оешты 1994 елның 8 июнендә безнең приказ. Менә мин үзем менә шушы 94 елдан бирле шушы банкта җитәкче булып эшлим. Юридик затларга хисап счетлары ачу, касса хезмәте күрсәтү, физик затларга кредитлар, пенсия, субсидия, хезмәт хакы карталары бирү һәм башка акча белән бәйле күп төрле операцияләрне башкару банк хезмәткәрләре вазифасында. Без клиентларыбызга вкладларда тәкъдим итәбез инде. Вкладлар инде күп төрле тоже ничә срогына карап, процентлары да срогына карап инде. Ишулай безнең яңа продуктларда хәзер килеп чыга, дөньялар үзгәргән саен продуктлар да үзгәрә инде. Безнең ИИС дигән индивидуаль инвестиционный счет инде, алар НСЖ, негосударственная страховая жизни, андый продуктлар бездә бар инде. Аларның процентлары да югарырак.
Халык тоже шушы үзгәрә тоже, менә шуларны аңлап, тоже бик шатланып бу продуктлар белән эшлиләр инде. Кәүсәрия Тимиргалиева банк өлкәсендә 1983 елдан бирле эшли. Башта Саклык банкында, аннары хезмәт юлын Акбарста дәвам иткән. Тыныч, үз эшен югары профессионаллык белән башкаручы хезмәткәрне клиентлар да хөрмәт итә. Кредит бирү бүлегендә Резида Набиуллина белән алар икесе хезмәт куя. 16 ел буе эшлим. Потреб кредит, ипотека, ЛПХ кредитлары бирү белән шөгыльләнәм. Клиентларыбыз банкка бик теләп йөри. Һәр берсе белән аңышып эшлибез. Кредитларны бик яратып алалар. Үзегезнең эшегезне яратып башкарасызмы? Әйе, эшемне шул кадәр яратып башкарам. Клиентларымны яратам. Һәр берсе белән алар белән сөйләшү миңа шундый ошый. Юридик затларга исәп-хисап һәм касса хезмәте күрсәтү бүлегенең өлкән менеджеры Ләйсән Гыйльметдинова. Бу коллективта ул 16 ел эшли. Ярдәмчеләре Айзилә Ганиева белән Гөлүсә Вагызова да хезмәт тәҗрибәсе туплаган белгечләр. Шәхси карталарны бирү Дилә Галиева вазифасында, аның күршесендә Динә Гыйльманова хезмәт күрсәтә. Юридик һәм физик затларга хезмәт күрсәтәбез. Касса эшен эшлибез. Алардан кредитлар алабыз, кредитлар бирәбез, түләүләр, төрле түләүләр алабыз. Эшемне бик тә яратып башкарам, клиентларымны да бик яратам. Бергә аңлашып эшлибез, хезмәттәшләрем белән дә дус тату эшлибез. Хәзер эшләр өчен бөтен шартлар тудырылган, бөтен мәгълүмат компьютерда бер базага тупланган. Акчаны махсус машина исәпли. Куркынычсызлык ягыннан да банклар ныклы күзәтү астында. Физик затларга хезмәт күрсәтү кассасы банкларның халыктан иң кайнап торган урыны. Биредә төрле түләүләр, акча күчерү, валюталарны алыштыру һәм башка төрле банк операцияләре башкарыла. Захид Галяметдинов банкның кертемчесе. Бүген аңа Ләйлә Хөснетдинова хезмәт күрсәтә. Күршедәге кассада Гөлүсә Сафина эшли. Халык түләүләр буенча банкка еш мөрәҗәгать итсә дә, күпләр хәзер онлайн банктан файдалана. Банк клиенты Эдуард Федоров бу ике як эчендә уңайлы ди. Акбарс банкта зарплата алам, кредитны түлим, коммунальный платеж на теле. Менің телефонда бір бар приложение Акбарс банк онлайн. Bütün функция шунда инде. Хочу пожелать им здоровья, побольше клиентов, чтобы кризис их не затронул и чтобы нас радовали кредитами с наименьшими процентами. Сабыр районы буенча Акбарс банкның 9 банкоматы урнаштырылган. 4-се Байлар сабасында, 2-се Шәмәрдәндә, Лесхоз, Тимыршык, Иләбер авылларында да бар. Бу өлкәдә финанс яктан тирән белемле, ачык йөзле, сабыр, алдынгы карашлы кешеләр генә эшли ала. Акбарс банк тәҗрибәле, озак еллар эшләүче хезмәткәрләре белән эшне уңышлы һәм горур алып бара. Хезмәткәрләребезне шушы бәйрәм белән котлыйсы килә. Мин аларга эшләрендә, алдагы тормышларында зур уңышлар телим. Аларга ныклы сәламәтле гаилә иминлеге телисе килә. Шулай ук безнең менә Саба район җирлегендә эшләп килүче Сбербанк, аның җитәкчесе Фәрида Мансуровна, Россельхозбанк җитәкчесе безнең Рәзинә Кашабетдиновна, аларның хезмәткәрләрен барысында шушы банк хезмәткәрләре көне белән тәбрик итәсе килә. Барысына да исәнлек саулык, эшләрендә инде зур уңышлар, безнең эшебез инде халык белән эшлибез. Халык белән эшләгәндә төрле вакыт була. Менә шуларның бөтенесе аңлап, аларга сабырлык, эшләрендә уңышлар теләп каласым килә. Ел сайын республикабызда ел хатын кызы, ел ир-аты, хатын кыз карашы конкурс үткәрелә. 1 ноябрьдән аның чираттагысы игълан ителде. Бу бәйгедә райондашларыбыз да төрле номинацияләрдә үз көчләрен сыныйлар. Саба сәнгать мәктәбе укытучысы Гүзәл Гарипова үзен хатын кыз мәдәният һәм рухият номинациясында тәкъдим итәчәк. Гүзәл Марат кызы Гарипова бүгенге көндә Саба сәнгать мәктәбендә балаларны бию сәнгате серләренә өйрәтә. Бию дигәндә матурлык, гүзәллек, нәфислек күз алдына килә. Алардан тыш биючеләрдә нәзакәтлелек дигән матур бер сыйфат та формалаша. Гүзәл үз укучыларында нәкъ менә шуларны тәрбияләргә тырыша. Һәрбер районның чаралары безнең коллективсыз узмый. Без инде яратып катнашабыз. Шакырганны көтеп торабыз. Балалар да бик сөенеп биергә яраталар.
Асылташ төркеме белән Гүзәл ел сайын күп төрле конкурс бәйгеләрдә катнаша. Хәзердә шуларның чираттагысына Созвездие йолдызлык бәйгесенә әзерләнгән вакытлары, репетицияләр хәтта ял көннәрендә дә дәвам итә. Тырышлык, үҗәтлек, һөнәрне һәм сәнгатьне ярату зур җиңүләргә дә китерә. Балаларны бик нык яратам, эшемне, гаиләмне яратам. Эшләгән елларда үрендә нәтиҗәләрем дә бик күп булды. Без инде ел сайын хайран гына конкурсларда катнашып кайтабыз инде. Менә бу ел гына без 4 гран-при алып кайттык. Коллективка инде ул бик сөенеч. Алар шул нәтиҗәләрне алганга инде тагын да үсә баралар инде, яратып йөриләр. Гүзәл маратымны безне бик күп мотор биюләргә өйрәтте. Без бик күп конкурсларга йөрибез. Гүзәл маратымга бик зур рәхмәт. Гүзәл үзе дә кечкенәдән биюне үз итә. Шулай булмаса, бүгенге дәрәҗәләренә ирешә алмас иде. Аның таланты, сәләте, тырышлыгы бүген укучыларында чагыла. Мин үзем инде 6 яшьтән бии башладым. Беренче кергәч төн инде биюне яратып калдым. Шуннан соң инде биюдә калдым. Мин үзем Шәмәрдән бистәсендә акварель бию коллективында биедем. Шулай конкурсларга йөрдегезме? Әйе, шулай конкурсларга коллектив белән йөрдек инде. Ул вакытта да бик яраттык. Үзем дә конкурсларда катнаштым. Безнең заман наше время конкурсында мин инде 3нче урынга лаек булдым. Бар булганнан бар да була дигәндәй, Гүзәл гаилә җанлы, уңган хуҗабикә дә әле. 5 ел элек байлар сабасына килен булып төшә. Тормыш иптәше Ирек белән кайнана-кайнатасына ярдәмләшеп матур гына гомер итәләр. Нинди генә истәлекле датлары булмасын, барысын да бергәләп, үз әниләрендә кунакка чакырып, билгеләп үтәләр. Эшебез инде бик җиңел түгел. Һәр вакытта да кичкә хәтлек эшләргә туры килә. Бала, Аллага шөкер, әниләр белән, әтиләр белән исән-сау торып тора. Кайнанам белән дә, кайнатам да бик ярдәм итәләр. Җәй көннәрен инде без бакчаларыбызда инде төрледән-төрле чәчәкләр үстерәбез. Җиләкләр, төрле яшелчәләр үстерәбез. Шулай ук мин инде тәмле ризыкларда пешерергә яратам. Гаиләбезнең кечкенә традициясе дагы бар. Һәр пәнҗешәмбе без инде пицца пешерергә тырышабыз. Ул пиццаны һәр вакытта көтеп алалар, рәхәтләнеп, тәмле ашап куялар инде. Киләчәктә дә гаиләбез тату булсын дигән теләктә калам. Гаиләләрен тулыландырып, ям өстәп кызлары Амелия да үсеп килә. Ул да әнисе һөнәрен дәвам итмәкче, инде бию белән шөгыльләнә башлаган. Бу дөньяда әниләр күп була. Минем әни бер генә, үзе уңган, үзе тырыш, бар эшкә дә өлгерә. Килнебез белән бергә киңәшләшеп, ярдәмләшеп эшлибез, уйлашып бөтен эшләрне. Аллага шөкер, бер-беребезне хөрмәт итәбез. Кайчан булмасын, әни дип тора, Аллага шөкер. Улымны да хөрмәт итә. Әти дип тора, әни дип тора, Аллага шөкер. Гүзәлнең исеме җисеменә туры килеп тора. Исеме генә түгел, күңеле дә гүзәл аның. Бу дөньяда яшәү, якыннарың янәшә, яраткан хезмәтең булу үзе зур бәхет ди ул. QR-код ачык ишектән керергә юллама. Без сүзләребез белән яңалык ачмабыз. Коронавируска профилактика максатларында ясалган прививкадан соң бирелә торган QR-код хәзер безне кая керсәк тә озата баручы төп белешмә. Шуңа ул һәр вакыт кул астында булырга тиеш. Халыкка күп юнәлешле хезмәтләр күрсәтүче эшмәкәр Ришат Дәүләтшин тагын да уңайлыклар булдырып, QR-кодлы визиткалар, брелоклар ясый башлаган. Киләсе хәбәребез реклама хукукында.
Кайсы гына ишеккә барып ябышма, анда безне керү QR-код белән дигән элмә язу каршы ала. Менә шунда туктап калабыз, һәм QR-кодлар аны кая гына тыгып куйдың соң дип сумкаларга, кесәләргә, телефонга кирип китеп, эзли актарына башлыйбыз. Булмаганнар ишек төбендә таптанып, кирми, кире борылып китәләр инде. Сәмсез, QR-кодыгыз бармы? Топсам. Озак азапланып безләп ятканчы, менә без шулай QR-кодлар да ясыйбыз. Мен монда сезгә тизгенә таба алмыйм. Менә бу бик яхшы. Так что миңа берни ясап бирегез, пожалуйста. Әйдәгез. Домбыта бинасының икенче катында урнашкан Алип реклама агентлыгы күп юнәлешле эшчәнлеген тагын да киңәйтеп, QR-кодлы брелоклар, визиткалар ясый башлаган. Бу ноктаның үзенә дә QR-код белән генә кире була. Ришат Дәүләтшин аны бик тиз сезгә әзерләп тә бирә. Кешеләр телефоннардан эзләп утырмасын өчен, кыягызлар күтәреп йөрмәсен өчен шундый миниатюрный гына әйтеп ясарга булдык. Шундый рәвешле, визитка кебек, брелок кебек, ачышка нигә беркетеп куярга була. Кесәдәге дә җайда йөри. Визитка төсле ясалган QR-кодлар ике яклап та үтә күренмәле пленка белән ныгытыла. Алар күкрәк кесәсендә, паспорт эчендә йөртергә бик уңайлы. Брелок итеп эшләгәндә ул машина ачкычына беркетелә. Димәк, һәр вакыт кул астында дигән сүз. Күбрәк брелок кебек үсә саталар, чөнки җайлы, ачкычка нигә беркетеп куеп була. Ачкыч гел кесәдә йөри, гел кирәк. Күбрәк шундый ясар. Бәяләре 100 сумнан йөри менә монда визитка кебекләре, брелок кебекләре 150 хисап бирәбез. Ришат Дәүләтшин клиентның QR-код белешмәсен үзенең компьютерына күчереп, аны тиешле размерларга китерә. Арт ягына нинди рәсем күчермәсен кую да һәркемнең шәхси кызыксынуы. Кемгә ничек кирәк, барысын да ясап һәм куеп була ди. Принтер һәр мәгълүматны печатләп чыгара. QR-кодлы булган һәр кешене без үзебездә көтеп калабыз, тиз арада ясап бирәбез. Кирәк икән визитка кебек, кирәк икән брелок кебек, 10-15 минут эчендә әзер була. Безгә рәхим итегез. Домбыта 2нче этаж, реклама агентство Олимп. Календарның кайсы гына көнен алсаң да, берәр бәйрәм яки вакыйга булмыйча калмый. Бу атнада мәсәлән ак кәҗә һәм йорт хайваннары көне билгеләп үтелде. Байлар сабасында яшәүче Рәхимә Павалиуллина хуҗалыгында ак кәҗәдән башлап күп төрле кош-кортлар да бар. Гөлшат Галиякбарова әзерләгән сюжетка күз салыйк. Байлар сабасында яшәүче Рәхимә Павалиуллина белән без күп еллар таныш. Ул Дулкын радиосында башкорт телендә мырадым тапшыруын алып бара. Бик ачык һәм аралашучан ханым. Кәҗә асраганын белә идек, шуңа да без аның хуҗалыгына юл тоттык. Рәхимә апаның Нуби тукымлы ак кәҗәсе куе, тәмле сөте белән хуҗаларны сөендереп тора. Шуңа күрә аның бәтиләрен үзләрендә булдырга теләүчеләр дә бар. Байлар сабасында яшәүче Әлфия апа шушы көннәрдә Рәхимә апаларның иркә бикәсен алган. Хайваннарны бик яратам. Маллар белән яшим. Алар миңа яшәү чыганагы, алар миңа илһам бирә. Минем оныгым туды дагын. Менә хәзер 7 ай инде оныгыма сөт кирәк булды. Минем кәҗәм бар иде башта да. Исе бар иде. Кысыр калды да, ансын инде без үзебезгә суярга булдык. Ансы да әрәм булмады, ит булды. Сөт кирәк булды. Оныгыма сөт кирәк булды да, шундыктан Рәхимә апа да сөте дәген бик тәмле, исе дә юк дигәч, бу кәҗәнең бик кыйбатлы да кәҗә бу. Шуннан Рәхимә ападан мин бу кәҗә бәкәен алып кайтырга булдым. Рәхимә апа, гомерем буе ризыкны исраф итүне аңламадым. Ташкент шәһәрендә яшәгәндә дә үз иң булып мал тотарга хыялландым ди. Тормыш иптәше Сәфәргали сабай якларыны кыбылгач, алар монда кайтып төпләнәләр. Нигезләре бик уңдырышлы, бәрәкәтле булып чыга. Рәхәтләнеп бакча үстерәләр, эт мәшегә дә урын табыла. Кышкырт темасы исә бик тә кызыклы булып чыга. Бүген аларда юнлаш тавыкларда, күгәрченнән аз гына зурак япон тавыклары, индауткалар, үтә дә нәзберек цицаркалар да бар. Йомырка эчендә, ит эчендә файдалы кышлар. Иң беренче без мәче алып кайттык. Мәченнән соң тавыклар алып кайттык. Ул тавыклар үлеп беттеләр мискин, сарай юк. Анасы күчләргә алып барып бирдем. Берсе генә калып, берсе кирип үзебезгә җәй кар белән үзебезгә җәй кайтты. Шуннан соң ит алдык. Анан соң инде кызым Ташкентта мәчесе бар, шу мәчесен алып кайтты. Хәзер 2 мәче булып китте. Тавыклар да бар бит инде. Шуннан соң сабада йөргән, урамда йөргән вакытта бик матур тавыклар күрдем мин. Шуларның күкәен барып сатып алып, берәрсен 100 сум белән сатып алып, бера кох тавыкларын чыгардым.
Аннан соң Рәмил деген кішіде түрлі тауықлар бар екен дегеннен соң аның барып шивилерін сатып алдым. Анан хәзер әйтәм, берсе аның билкейген тауықлар японскийлар. Шуннан соң хәзер біз тағын Влаштауға қонаққа бардық. Онда мен көрдім сысарқыларны. Хәзер сысарқыларны ласы келе бетінде. Bir parça sarkı aldık. Ondan soң оларда индауыткалар бар екен, индауытқы сатып алдық. Мына шулай айтып біз аларны үршеттік. Хәзер Алланың бергеніне шүкір. Рәхимә апаның ак кәҗәсе Марго исемле. Куе тәмле сөте белән хуҗаларны сөендереп тора. Чисталыкны бик ярата. Хәтта үләннәрне дә сайлап кына ашый. Шуңа күрә сөте дә бик файдалы. Кәҗә сөте А, Б, Д, ПП витаминнарына бай. Аның составында кальций, фосфор күп, шулай ук магний, натрий, калий бар. Ашказаны ишәк ауруларын, туберкулезны, үпкә ауруларын кәҗә сөте белән дәвалыйлар. Мин иптәшемә әйтәм, син бит кәҗә сөте эчеп үскәнсең. Давай кәҗә алыйк әле. Кәҗәң кирәкми генә ди. Кәҗәң белән бергә куып чыгарам ди. Өйдән. Хәзер кызым белән сөйләшәм. Мин кәҗә аласым килә. Бер вакыт бу Лайштан Англо-Новийский ок, билки генә кәҗә бәкәй алып кайтты. Әле бер айда юк иде. Ул нигә? Кәҗәгә. Анны алып кайтып, мин диванда кочаклап үстердем. Хәзер бу акыранга иптәш булсын дип киттем фермага. Кәҗә фермасына. Анан тәкәс алып кайтып сатып алып. Ул тәкәне сүзеп үтергене язды. Бер айлык булса да киреп барып бирдем бу бәкәйне. Шулай итеп, менә Маргоны үстердем, үземнең кулымда үсте инде. Анан соң 1 яшь булгачтан эт талады. Муйнынан һавасы килеп торды. Рәхмәт Алинин дигән ветврачка шул көндә килеп укуллар ясап, муйннарын тегеп киштетте инде. Рәхмәт. Әле бит безнең кәҗә безгә әле 3 яшь кенә, 4нче яшь китте. 5 литр, җәй көне 5 литр сөт бирә. Сөтендә бер дә исе юк, дөрес әйткәннәр. Менә коймаклы шундый әйбәт кәҗә булып чыкты. Хәзердә менә үзегез күрдегез, әле кыш битендә хәзер 2 литр сөте бар. 2 литрдан артыграк сөте бар. Мен элек белмидем ул кәҗәне. Хәзер барсында беләм кәҗә турасында. Ул кәҗә üstten gene, ulanın üstünden gene aşağı biri iken. O bir vakitte pişirak aybirini aşamay. Eğer de даже ipi birsen de, ipi düşüp gite, alıp aşamay. Kuldan gene aşay. Şista bulsan, birey is kilse de aşamay. Suudun, şileğin şista bulsan, min şilekini oyna bir oluşturup duram. Çünkü islene başlarsa şilekten de içmeyi sonra. Anar taza bulsan. Pişenden aşay, gerekmeyenleri ana kurdağız pişen, asqa düşüp bara. Asqa düşken pişenlerde indi tavuklarga verem. Рәхимә апа бүтән исен тәртипләп эшләп бара. Бары тик эт песигенә Сәфәргали абый җаваплылыгында. Кызлары әти-әниләрен бик кайгыртып торалар. Бергәләшеп бик матур йорт җиткергәннәр. Рәхимә апаның йөзе май кояшы кебек якты. Сүзе тапкыр, күңеле кир. Чөнки ул эшләгән эшеннән тәм табып, яратып яши. Шушы кәҗәсен, кош-кортларын, чәчәкле болыннарны ярата. Шушы ярату аңа яшәү көче бирә. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең атна информацион программасы шуның белән ахырына якынлашты. Чыгарылышыбызны экраннарда күрсәтелүче сылтамаша кабатлап карый аласыз. Кыска вакытлы рекламадан соң җырлы бүләк тапшыруы урын алачак. Сезнең тормышта бары тик яхшы яңалыклар гына булсын.